Өфөлә 7-нче Бөтөрәсәй фәйләсүфтәр конгрессы үз эшен башланы. Унда көнбайыш менән көнсыгыш мөнәсәбәтләре, толерантлык мәсьәләләре тикшерелә. Унда сит ил делегаттары ла катнаша. Дөньяның 16 иленнән һәм Рәсәйнең 71 төбәгеннән 1517 философ теркәлгән. Кытай, Франция, Казакстан, Кыргызстан, Өфөгә 600-гә якын кеше килде. Фәйләсүфтәр бүгенге көннең төп проблемаларын билдәләү һәм уларны тикшерүгә сыгару өчен генә түгел, уга карата мөнәсәбәт тәрбияләү өчен дә йыелган. Республика башлыгы был яһәттән бына нимә тине. Философия – это же прежде всего мораль, культура, справедливость, а не тонны, километры и надуи, да? Поэтому это разные совершенно категории. Сейчас, наверное, нет смысла даже задавать или отвечать на вопрос, что в реальном плане может дать философия сегодня промышленному производству. Конечно, мы говорим совершенно о другом. Мы говорим о человеческих ценностях, которые мы обязаны поддерживать. Конгресс күптән түгел генә Шоссам БРИКС саммиттары үткән майдансыктарда оештырылган. Бына ошондай юл менән уны оештыручылар Конгресстың мусулман республикаһы өчен ни тиклем мөһим икәнен күрһәтмәкче. Фәлсәфә фәннәре кандидаты Айгылу Хөсәенова. Был 7-нче философия конгрессы безнең республикала үткәрелүе бик осраклы түгел, чөнки ысынлап та безнең башкорт иле ул Европа менән Азияның кушылган йере бит инде. Шуның өчен дә мына мусулман республикаһында шундай зур форум үткәрелүе үзе зур казаныш дип исәпләйм. Конгресста яңгыраган тәүге белдерү, власть менән бергә эшләргә кирәк, дине билдәле политолог Фәнил Фәйзуллин. Фән өлкәһендә хәл ителгән проблемалар, тормышка ашыру юлдары ул инде власть органнарында кулында. Шуңа күрә власть органнары менән без фән эшмәкәрләре һәр вакытта нык бәйләнеш булдырырга тиешбез һәм уларны артабан үстерергә тиешбез дип уйлыйм мин. Сарала катнашучылар киләһе конгресста Өфөлә үткәрергә тәкъдим итте.